Гыйнвар айының соңгы көне дуслар. Без тапшыруны башлыйбыз һәм экраннар алдына Иске Колатка районы Кирюшкино авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Ибрагимова Руфия Мөкаддәс кызын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Антылмаслык гомер тантанасы белән ихластан яраткан тормыш иптәше Махмуд Султанович. Кызы Римма, кияве Айдар, кызлары Азалия һәм Альмира, кодагысы Румия апа Аипова. Сызрань шәһәреннән кызы Гөлназ, кияве Радик, балалары Юлия һәм Артур, кодагысы Румия Мухаммедовлар гаиләсе. Улы Мансур, килене Фәния, балалары Илнара һәм Илнур Ибрагимовлар котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Газизыбыз гаиләдә 8нче, иң төпчек бала булып дөньяга туа. Авыл мәктәбенең 10нчы сыйныфын тәмамлап, абысы Әдһәм янына Усман шәһәренә китеп, политехнический техникумда белем ала. Кулына дипломын алган яшь белгеч янәдән туган авылына кайтып, авыл администрациясендә бухгалтер буларак хезмәт юлын башлап җибәрә. 41 ел элек мин яраткан сөекле хатынымны үз итеп матур гаилә кырдык. Татлы балаларыбыз туып, гаиләбезгә олы сөенеч истәделәр. Икебез дә авылны сөйгәнгә, шәһәргә күчеп китү мәсьәләсен алдыбызга гомердә куймадык. Киресенчә, авылда яшәп, матур көн күрдек. Шыбырдап көн артыннан көннәр узды. Сизмәдек, якыныбыз матур 60 яшьлек юбилеена иреште. 60 яшь ул гомер уртасы. 60 яшь ул сокланырлык, мактарлык, кайчак үкенеп тә алырлык матур мизгел. Безнең сөекле кешебез үзенең 60 яшьлек гомерен үрнәккә куярлык итеп үткәрде. Миңа сөекле хатын, балаларына матур тәрбия бирә алган газиз ана, без кодагылары өчен якын тугандай кадерле кеше булды. Аңа карата яратам дигән сүзләрне әйтү бик аз булыр. Ул бик күп матур сүзләргә лаек. Кайнана буларак та ул бик рәхимле. Аңа шундый балалары өчен мең рәхмәт. Якыныбыз, сиңа җир йөзенең бар матурлыгын телибез. Син дөньяның бар рәхәтенә лаек. Барысы өчен рәхмәт әйтү генә бик аз булыр. Аны беләбез. Шуңа күрә матур бәйрәмеңдә чәчкәләргә сине күмәбез. Ни ул чәчкә? Шинәр дә ул бетәр, теләкләрне кабул итеп ал. Киләчәктә шундый ук син матур, шундый ук син гүзәл булып кал. Күп булды ул 60 ел гомердә кайгысы да, матур шатлыгы. Көтсен алда сине якыныбыз күзләреңнең матур картлыгы. Моңлы җырдай уссын иртәләрең, төннәрең дә тыныч уссыннар. Янәшәңдә һәр чак терәк булып, якыннарың синең торсыннар. Сөекле хатыным, яраткан әниебез һәм әбекәебез. Котлыйбыз ихластан сине 60 яшьлек матур юбилеең белән. Син бу тормышта бик күп авырлыклар аша сыналып, күпне күреп гомер кичергән кеше. Ләкин синең җитдилегең бу тормышка оптимистик карашын гел алга этәреп яшәтте. Барысы өчен дә без сиңа түбән генә башыбызны иеп рәхмәт укыйбыз. Син олы хәрефтән хатын да, әни дә, әби дә була алдың. Яраткан кешебезгә бит 60 яшь тулды бүген. Гомерең азагынача аяз булсынчы күген. Синнән дә юк кадерлерәк, сөеклерәк кешебез. Шуңа күрә беренчеләр котлыйбыз тик үзебез. Гомер буе ашың пешкән, өең булды гел пөхтә. Ничек кенә өлгердең син, сөеклебез бар эшкә. Кадерледән дә кадерле, иң газиз әнкәебез. Бала булып кала һаман яныңда йөрәгебез. Әти дә елмаеп яши син янында вакытта. Бәхетле булсаң иде син, әнкәй килгән картлыкта. Котлы булсын, матур булсын газиз туган көннәрең. Бүләккә җыр сайладылар иң якын кешеләрең. Кадерле Руфия Мөкаддәсовна, гаиләгезнең йөрәк җылысы чакрымнар аркылы да сизелә. Бәйрәмегезне матурлап, алар сезгә җыр юллыйлар. Ошар дип өметләнеп калабыз. Юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым исеңдә күңелеңдә.
bir atlы хәтирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием сине зурлыйбыз, теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием сине зурлыйбыз. Балаларың, оныкларың, туганнарың янында яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием сине зурлыйбыз, теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган бик кадерле, син безгә парлы җырлы гомерләрдә. Җитче әнием син йөзгә, юбилеем менә бүген. Узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием сине зурлыйбыз, теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием сине зурлыйбыз. Тапшыруыбызны дәвам итеп, Ибрагимова Рафия Мөкаддәс кызының 60 яшьлек юбилейлы туган көнен котлап, якыннары, абыйсы Ринат Ахмеров, хатыны Равилә балалары белән, абыйсы Риза хатыны Румия Махмутовна кызлары белән котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Худайның язган тәкъдире белән без бер әти-әнидән 8 бала тудык. Бүгенгесе көндә 7 якты дөньяда яшәп киләбез. Рафиябыз безнең төпчек, иң кечкенә бала иде гаиләдә. Без бер-беребезгә бик якын сердәшче дә, дус та идек. Ул үз гомерен бухгалтер һөнәренә багышлады, ләкин аның төп эше матур гаиләсе булды. Бу аның сабыр, тыйнак, шул ук вакытта киң күңелле һәм олы йөрәкле булуын дәлилли. Кадерлебез, безнең теләгебез юбилеенда шул тигез пар булып, киявебез, тормыш иптәшең Махмуд Султанович белән картлык көзенә кирегез. Бала оныклар, оныкчалар бәхете татып яшәгез. Бер көнлек дөнья икәнен, җир астыннан юллар булмаячагын онытмый яшәгез. Шын күңелдән котлап, без сиңа исәнлек, саулык, гаиләңә иминлек, тынычлык телибез. Бала оныклар алда да шулай кадерләп, хөрмәтләп кенә яшәсеннәр. Без дә сезнең өчен тик шатланып торыйк. Барысы өчен дә рәхмәт әйтеп,
Сезгә җир шарының иң изге теләкләрен юллыйбыз. Һич берәүнең теле бармас юбиляр шуны хурларга. Балаларыңны өйрәттең туганнарны зурларга. Тормыш үзгәрде ди халык. Хәзер бит башка заман. Тик шулай да сезнең ишек туганга ачык һаман. Җыелышып монда кайту һаман да рәхәт безгә. Кылган игелекләреңә рәхмәтебез зур сезгә. Күңелләр ярсыган чакта кайтабыз да китәбез. Юбилеең хөрмәтенә зурлап теләк әйтәбез. Агыйделнең суы ага, калдырып кымын ярда. Күңел тыныч, җанга рәхәт, сеңелебез син барда. Тагын озак еллар яшигәле бергәләп, шатлыкларны, борчуларны тигез итеп бүлгәләп. Кадерле Руфия Мөкәддәсовна, якыннарыгыз гаиләсе белән юллаган теләкләр чынга ашсын. Музыкаль бүләк сезнең өчен. Бәхетле булыгыз. Сөйләшеп булмый туе, рәхәт икән яшәүләре, туганлык хисен тоеп. Якын туганнарың булу үзе бәхет түгелме? Яшәүләре җиңел бергә. Туганлыкны саклап кына, кадерләп саклап кына яшәргә. Газиз кешебез, киленебез, җиңгәбез, Руфия Мөкәддәс кызы Ибрагимованы без дә бүген зурлап юбилей белән котлыйсыбыз килә, дип язганнар Иске Кулаткадан каен апасы Шәһүддиновлар һәм Альбиковлар гаиләләре, Новоспасскидан Альбиковлар һәм Мангуловлар гаиләләре, Радищево районы Яңа Дмитриевка авылыннан Рязаповлар һәм Орловлар гаиләләре,
41 ел элек гаиләбезгә үз сеңелебез, апабыз сыман якын булган кешебез Руфия Мөкаддәс кызы килгән иде. Шул вакытта ул үз гаиләбезнең тулы бер әгъзасына әверелде. Энебез, абыебызны бәхетле кылып, 2 кыз һәм 1 ул бүләк итте аңа. Балалары Римма, Гөлназ һәм Мансур да аларның күчермәләре. 6 оныклары бүгенге көндә иң олы байлыклары якыннарыбызның. Кадерлебез, синдәй кешеләр бик аз. Күңелең дөрестән дә кирләнмәгән. Кеше хәтере саклап, гомердә дә рәнҗетмичә, барысының да нечкә кылларын саклап гомер кичерәсең. Син чын хатын-кыз үрнәге. Көн сайын хәлләр белешеп яшисең. Раббым, алда да туганлык җипләребез өзелмәсен. Бу кыска гомерләр бик тиз уза. Менә инде олыгайдык, сиңа да 60. Ел артыннан еллар үтеп, ни кадәр генә вакыт узмасын. Иң мөһиме, туганлык җебебез узмасын. Бер якыныбыз, без сине яратып, хөрмәтләп яшибез. Алда да бу шулай булсын. Бердәмлектә безнең кешебез булыр. Бәхетле бул, ярат һәм яратыл. Тормыш иптәшең белән икәү, бәхет биләп, тигезлектә гомер кичерегез. Гомер елларын санамыйча, тормышның һәр көненнән, мизгеленнән тәм табып яшә дә яшә әле. Синдәге рух ныклыгы, ихтыяр көче гасырларга җитәр. Саулык, саулык, тагын бер тапкыр саулык телибез сиңа. Кайчан бармыйк йортыңның ишеге ачык, якты йөзең белән каршы аласың. Безнең өчен җан атып яшәүеңә чын күңелдән рәхмәт әйтәбез. Күзне ачсак, искә төшәсең син. Күзне йомсак, төшкә керәсең. Сагынып көтүеңне сиземлибез. Теләкләрең яттан беләбез. Оча-оча йөгереп, барыбыздан сөенечләр төяп китәбез. Без бит сине өзелеп яратабыз. Без бит сине хөрмәт итәбез. Горур башың бер кайчан да имә. Җирдә салган эзең яктыла. Кылган гамәлләрең изгеләрдән. Рәхмәт яусын сиңа барысына. Кытлы булсын гүзәл юбилеең. Бездән теләкләрне кабул ит. Шушы килеш исәнлектә бары 100 яшеңә кадәр барып җит. Хөрмәтле Руфия Мөкаддәсовна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Якыннарыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Her şeşekinin üstüsü var, her şeşekinin üstüsü. Tatlılıkta, birgelikte, tuğanlıklarının kışı, şu tuğanlıklarının kışı. Olmağaçta ol şeşekle, buksirinde bu şeşek şu tuğanların şu şeşekte, bulsun sözünü kileşek. Olmağaçta şeşekle, buksirinde bu şeşek şu tuğanların şu şeşekte, bulsun sözünü kileşek. Biznikiler, diğerlikler, kimnikiler digende, sin digende, min idende, biz yoklar digende, şu biz yoklar digende. Olmağaçta o şeşekle, buksirinde bu şeşek şu tuğanların şu şeşekte, bulsun sözünü kileşek. Olmağaçta o şeşekle, buksirinde bu şeşek şu tuğanların şu şeşekte, bulsun sözünü kileşek. Birge yemli, birge temli, jiyası rizq aşlar. Toşlaşmamız ne kürsek de, savulsınığına boşlar, şu savulsınığına boşlar. Olmağaçta ol şeşekle, buksirinde bu
киләчәк. Şeşekle kuksirinde şeşek şu tuğanlarım şu şeşekde bulsun sözümün kileşek. Olmağaçta o şeşekle kuksirinde şeşek şu tuğanlarım şu şeşekde bulsun sözümün kileşek. Tuğanlarım şu şeşekde bulsun sözümün kileşek. Sözümüne kileşek. Rufiya Mukaddas kızı İbragimovаны 60 яшьлек юбилейлы туган көне белән чын күңелдән Яңа Терешка авылыннан кода-кодагылары, Кузяевлар гаиләсе, кодасы Шәүкәт Исхакович, кодагысы Алсу Софиулловна, Новоспасск бистәсеннән уллары Фәнис, киленнәре Гөлшат, балалары Мәрьям һәм Кәрим дә котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Ниләр сөйләп китеп булырсың безнең якыннарыбыз кода-кодагый хакында. Алар дөньяны бизәгән, тормышны матурайта алган, яраткан тугрылыклы хатын һәм чын ир-ат булып яшәүче кешеләр. Җаннарын кызганмыйча, йокысыз төннәр, тынычсыз көннәр үткәреп, тиешле тәрбия бирә алган 3 бала ата-анасы. Үз оныкларын күкрәкләренә кысып, сөеп, назлап, иркәләп яшәүче 6 онук әби-бабасы. Шуның өстәвенә бар туганнарга карата мәрхәмәтле кардәшләрдә, якыннарыбыз. Рөхсәт итегез сезне бу гүзәл бәйрәмегез белән ихластан котларга. Җитте вакыт ял итеп, балалар, оныклар шатлыгы татырга. Гомере буе сез зарлануны белмичә яши торган кешеләр. Бу алыга таба да шулай булсын. Бар яктан да без сездән тик үрнәк кенә алып яшибез. Киләчәк көннәрегез дә тынычлыкта гына узсын. Бәла-хазалар барысы да сезне уратып үтсеннәр. Кадерле кодагыебыз, 60 яшь, ул шатланырлык тантана. Бу чакта хатын-кыз яңа сулыш алып яши башлый. Без сиңа ихлас күңелдән армый-талмый яшәвеңне телибез. Гыйнвар айында туыпсың, кышкы кояшка төренеп, шуңадыр булыт астыннан чыккан чәчәктәй күренеп. Авыр сүзләр әйтә белми, кыенлык китермисең, бер кайчан бер авырлыклар кемгә дә җиткермисең. Таң калабыз, хылкың синең алтын бәясе төсле. Бигрәкләр дә булдың әле син сабыр һәм дә көчле. Алга таба бәхет телик, анысы кирәк тормышта. Өстәвенә шатлык белән бирсен Ходай уңышта. Котлы булсын, матур узсын синең гомер бәйрәме. Кабул итче кодалардан җыр һәм теләк бәйләме. Хөрмәтле Руфия Мукаддасовна, махсус сезгә дип җыр яңгыратабыз. Кабул итегез. Yazdan ceyler, közüler, kışlar, mizgiller kebekine. Uzalarda gideler şul, bir yeri berbersine. Eline gürgenirek, şav şeşekli yazlarlar. Şul şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Eline gürgenirek, şav şeşekli yazlarlar. Şul şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Öldürdüler almalarım, kuyula salkın jiriga. Tutup kalasılar kile, irterek diye diye. Eline gürgenine, şav şeşekli yazlarga. Şul şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Eline
şeşekli yazlara, şu şeşekler bayarada, eğlendiler almağa. Olmalarga Gübelekte kar yava Eygınırım nişleven bu Aşıgasın kaylarga Eligini görgenidek Şu şeşekli yazlarga Şu şeşekler koyarada Eğlendiler almağa Eligini görgen idim Şu şeşekli yazlarga Şu şeşekler bayarada Eğlendiler almağa Şu şeşekler bayarada Eğlendiler almağa Eğlendiler almağa ömrüm nişte